Ehking şeflere, tatar yaşlere, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehking şeflere, tatar yaşlere, alga barabız, birge biz buldurabız. Roza roza sevgili, kim urladı minen seni, onu da almayım, roza gülkeyim, roza gülkeyim. Tabiatning eng nozli vaqti. TNV'da ham Shayan TV'da yoz. Aminim yana shunda bugun mana shunday roza gulkayi. Salam do'stlar. Salam barchangizga. Hurmatli qizlar, anilarimiz, davanilarimiz, chin ko'ngildan sizni yozning eng motor bayrami bilan tabrik etamiz. Ham uzg'an atnaga yumg'oq yasab, to'xtalish yasaymiz. Efirda siz kutib olgan yoshlar to'xtalishi. Yozning birinchi bayrami 8 martni dunyodagi barliq xotin-qizlarda kutib ola. Bu kunni ne qadar motor so'z eshitasin, shashaklarga ko'milasin. Ammo bek ko'plar bu bayramning qaydan kelib chiqqanini bilmaydi. To'xtalish yasaganda sahifasida biz bayramning tarixini to'xtalamiz. 1857-yilning 8-martida Nyu-York qalasida fabrikada bel bug'uchi xotin-qizlar bosh ko'tara. U vaqtda ular kunini 16 soat ishlay turgan bo'ladi. Ammo unga qarab xizmat huquqlari yashash minimumina da yetmaydi. Sharada qatnashuvchi yuzlagan xotin-qiz siyosiy huquqlarining tegizlanuini ham ish kuni 10 soatga qoluvini talab etadi. Amerika Qo'shma Shtatlarida bu kun xotin-qizlar kuni bo'larak e'lon etiladi. Shulayda xalqaro xotin-qizlar kuni eng birinchi shiratda Alman kommunistkasi Klara Zetkin ismi bilan bog'lan. U xotin-qiz reformator deb sanaladi. 1910-yilda Kopengagenda o'zgan konferensiyada u butun dunyoda ishlovchi xotin-qizlar birdamligi kunini amalga qo'yu taqdimin chiqaradi. Bu kun xotin-qizlarda o'z so'zini ayta oladi. Ularning da huquqlari bor degan ma'noni oladi. Ilki yillarda 8-mart kuni xotin-qizlar uramlarga chiqib, manifestlar uyushtirib turgan bo'lgan. Rossiyaga bu bayramni Aleksandr Kalantay kiritdi. 1918-yildan boshlab 8-mart Rossiyada yol kuni bo'larak e'lon etildi. Ilgari uni anilar ham motorlik bayrami deb yuritsalar, hozir u xalqaro xotin-qizlar kuni statusini oldi. Ағымдағы атнаның ең қойнар яңалығы ол Красноярск шаһарында 29-ші қышқы универсиада башлану. Әйе кызларыбыз, егетләребез бик нык тырыша. Мәсәлән, чаңгычыбыз Христина Мацокина көмеш медаль алса, сноубордчыбыз Лилияна Быкова шулай көмеш һәм алтын медальләргә ия булды. Кызларыбызны чын күңелдән котлыйбыз. Я довольна, мне как-то прям хорошо сегодня ехалось. Я давно слалом на самом деле так хорошо не ездила, наверное, как сегодня. Я поменяла доску, может быть, в этом дело. Безнең Татарстан яшьләре кышкы спорт төрләрен бик ярата. Менә киләсе сюжетта нәкъ менә шул турда булыр. Яшьләр тукталышы Сочида дип уйласагыз, сез бик нык ялгышасыз. Безнең Татарстанда, Төбияз якларында һәм монда сноубордта һәм чаңгыда шоу буенча жив контест итә. Әйдәгез әле, катнашучылар белән якыннанрак танышыйк. Катаюсь с 12 лет, соревнований, наверное, на соревнованиях участвую где-то с 14. Все, что не получается у тебя, это все со страхом связано, и надо страх бороть постоянно. Бу чара әле беренче тапкыр гына үткәрелсә дә, катнашучылар зур әзерлек белән килгәннәр. Берәүләр чаңгы, сноубордта шуса, икенчеләр алар өчен җан атты. Әтләүчеләр өчен граффити ясау мөмкинлеге дә бар иде. Әмма türкләрнең сыйфатын бу спорт төренең чын осталары бәяләде. Чаңгыга йөрим 4 ел. Без Уфада булдык. Свиягыда. Номинации у нас сноуборд, первое, второе, третье место и New School. New School это лыжи. И две такие, лайтовые номинации. Это на лучший трюк и самое эпичное падение. То есть такой утешительный приз. А что касается мест, то там несколько позиций, по которым судится. Это сложность трюка, стабильность, стиль. То есть вот мы поэтому оцениваем. Один и тот же трюк можно выполнить по-разному. И вот это как раз стиль оценивается, кто более стильно его выполняет. Кто больше набирает баллов, тот и, естественно, выигрывает. Бу чарадан һәркем яхшы кәеф һәм уңай эмоцияләр белән кайтып китте.
Оештыручылар әлеге чараны киләсе елда тагын да зуррак масштабта үткәрергә уйлый. Яшьләр, сез дә өйләрегездә утырмагыз, мөмкинлек барында кышның соңгы мизгелләренең рәхәтен татып калырга ашыгыз. Менә хәзер инде кышны чынлап торып узаттык, шулай бит, Ваня? Дөрес әйтәсең, яз җитүгә яшьләр өчен бик күп бәйгеләр башлана. Мәсәлән, ягымлы яз. Әгәр дә сезнең дә шушы бәйгедә катнашасыгыз килсә, аста күрсәтелгән сылтама аша кереп, ариза тутырырга ашыгыгыз. Узган атнада мәктәп укучылары республика күләм дулкыннар бәйгесендә катнашты. Быел ул фольклорчы Нәкый Исәнбәт истәлегенә багышланды. Бу чарадан репортажны әйдәгез бергәләп карап китик. Балам, минем сиңа бик күп әсәрләр сөйләгәнем бар. Ләкин бу әсәрне синең ишеткәнең юк әле. Сөйлимме, балам? Сөйлә, би, сөйлә. Дулкыннар бәйгесенең гала концерты инде безне көттерде. Һәм шушы сәхнәдә бүген җиңүчеләр чыгыш ясаячак. Ой, кирәк, ул яралы. Ташлаган ишекне кадый бирде. Анга туймадым. Туймадыгын күрдем. Син кем? Мин Гүлназ. Син бака түгелмени? Син берәр инде шигырь сөйлисеңме бака килми? Әйе. Ага, ничек атала ул? Ни өчен бакыдыклар бакыды булып калганнар? Ага, һәм ни өчен калганнар? Чөнки алар бака булганнар. Логично, логично. Ага, бик зур рәхмәт. Әйдә бакылдап күрсәт әле безгә. Яшик дисәк, усыбызга су тула. Әйтегез, күрешергә чыгабыз. Биянәр дә судан барып җиргә чыкканнар. Сезләр безгә су алып, без теләшмәдә торалар. Бик бер-берсенә күрүкләре белән башкалар да балык суда булганнар. Без сынкыда участвовать итәбез балалары булып дип. Балалар булып? Кемнең балалары сез? Бер Кызның балалары. Әйе. Грамоталар күп җыелдымы сезнең? Әйе. Бүген алып кайтасың да кая алып куясыз аны, нинди урынга? Безнең портфолио мәктәптә була. Әби ролендә булачакмын. Син ничә яшь әби ролендә? Миңа 15 яшь тулды. Әбигә ничә яшь? Әбигә 80-дер. Менә монда әле генә 2 бала миңа интервью бирде. Алар синең балаларыңмы? Алар минем балаларым, минем бик күп балалар. Бөтенсен дә бик каты яратам. Тәрбияләп үстердем бөтенсен дә. Әйтегез, без идек, безнеке кыз идек, базга төштек, маяшадык, клетке кердек, май каптык, хопта хоп, авызыңны ач та ем. Бу заманча рэп буламы? Без идек, без 12 кыз идек, базга төштек, маяшадык, клетке кердек, май каптык, хопта хоп, авызыңны ач та ем. Мин җиңелдем. Сез карарга килдегезме соң? Карарга килдем. Әнҗе матур итеп киенеп килгәнсез, мин сезне чыгышасыз дип торам. Юк, мен карарга килдем. Балаларны бигрәк тә яратам, без укыганда бу хәлләр юк иде бит. Хәзер мин аларны телевизордан сакланып карыйм инде прямо. Шуның кадәр матурлар, шуның хәтле ничек әйтим, талантлы. Татарчасын әйтеп, сәләтле балалар. Инде мин төшерә инде. Юк инде төшерми. Ярый, рәхмәт бик зур.
Достым Илхам олырга ашык. Эфирда Илхам Лайв. Көк кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм яныма. Алар икесе дә без мишәр кызлары дип янып торалар. Ә бит татар халкында мишәр татарның каймагы дигән сүз сүзмә бар. Алар да менә шундый иң-иңнәре, чая, тырыш һәм максатчан, җырга моңга гашык татар кызлары. Бүген сүзем Илсия Камалова һәм Зәринә Хәлиева турында булачак. Ә икесе бергә алар Зәринә Илсия дуэты. Мин тумышым белән Алексеевск районыннан. Алексеевск мишәре дип әйтсәм дә була. Нәрсә белән кызыксынам дисәм, мин җырлыйм. КВН уйныйм, татар театрын бик яратам. Һәм шулай ук минем хоббига ул сәләт керә. Сәләт оешмасын барлыкта эшләнегез бар. Анда ничәләр буе әйдәман булып эшләдем. Һәм быел инде менә җәемне дә анда өлкән әйдәман булып барга план корам. Минем исемем Илсия, мин Чүмешән районы, Иске Кодьялыннан. Минем хоббилар ул җыр, нәкъ татар театрлары яратам мин. Бик яратам биергә, төрле видеолар төшерергә яратам. Кызлар, үзегезнең ничек танышуыгыз турында сөйләп китегез әле. Илсия бит инде әйтеп китте, ул видеолар төшерергә ярата дип. Аның вайннарын шай күргәнем бар иде интернетта. Бигрәк нинди бу шундый молодец кыз дип карап тора идем. Аннары карыйм, 2нче ел 1 сентябрьдә басып тора үзе. Шуннан китте инде, без аның белән бергә бер тулай торакта яшибез. Шуңа күрә аралаша башладык, дуслашып киттек. Үзебез дә бергә видеолар төшерә башладык инде. Аннарсын менә җырга күчтек. Менә дуэт эшләү идеясе кайчан туды? Без конкурста, Тукай бәйрәменә багышланган конкурсны күрдек тә инде интернетта. Һәм Зәринәдә ике бергә 1000 бар бит инде мәктәбендә. Булса була, булмаса булмый. Һәм шуннан соң безгә анда Илхам абыйның Шакировның безгә «Эзләдем бәгърем сине» дигән җырын алдык та инде без. Кавер ясадык һәм шуны интернетка куйдык. Аннан соң аерым карточник форматында концерт узды. Анда җырладык. Шулай безнең дуэт барлыкка килде. Ә сезнең дуэтта кем баш? Ева. Наша разрешена. Кем башрак түгел. Ансы башрак дигән сүзне ул аңламыйм менә дуэт форматында. Чөнки дуэт бит ул бергә кушылып җырлау. Ләкин менә репертуар сөйләгәндә баштан ул миңа җибәрә, аннарысы мин анарга карыйбыз, икебез дә бер җырны җибәргәнбез. Шуңа күрә проблемалар юк алар. Әнәк менә репертуарны сайлаган вакытта иң беренче чиратта нәрсәләргә игътибар итәсез? Без яратабыз татар халык җырларын. Илхам абыйны, Әлфия апаны инде, Хайдар Бигичевны һәм менә шул репертуарлардан сайлыйбыз инде без күбесенчә. Элекеге җырларны тыңласыннар дип безнең бурыч кебек тора ул менә безнең дуэтта. Сезне 8 март бәйрәм белән котлап үтәсем килә. Әйтегез әле, ничек бәйрәм итәсез бу истәлекле көнне? Ул да булса без өйдә әни белән бәлеш пешерәбез. Аннарсын әти белән абый безнең районга чыгып китәләр инде неожиданно гына. Аннары кайталар бүләкләр тотып, бергә утырышып чәй эчәбез. Аннарсын шундый безнең пункт отправлениялар бар, ул китәбез Дәвәнигә. Беренче Дәвәнигә бүләкләр итәбез, аннары икенче Дәвәнигә китәбез. Аннары күршеләрне котлап чыгабыз. Шулай круг замыкается, бәйрәм бетә. Шушы бәйрәм уңаеннан бүләк иткән иң истәлекле бүләк нәрсә ул сезнең өчен? Абый бер юлы минем өчен саулар юлды. 8 март көне. Бу минем өчен иң зур бүләк. Әйдә утыр, иртәгә эшләрсең диде миңа. Шуңа күрә 8 март бу минем өчен эшләремне эшләгән көн, иң зур бүләк дип хәтеремдә калган. Әти 12 халыклы дигәндер инде ул. Кызым йокла дигән. Киләчәккә нинди планнар белән яшисез? Зур сәхнәгә чыгу теләге бармы? Әлбәттә бар инде ул. Һәрбер кешенең күңелендә кем җырлый, аңлар безне. Белмим, менә без быел уку йортын бетерәбез. Киләчәктә бәлкем шулай берәрсе күреп алыр. Бу инде әлбәттә хыяллар. Дөресен генә әйткәндә, менә без нинди конкурс бар, шунда барга тырышып торабыз. Bana
чемпионаты үтә. Һәм Шаянтова бу уникаль вакыйганы күздән ычкындыра алмады. Каян килдең син безгә? Волынск. Я приехал с Волынска, Саратовская область. Син мондый чемпионатларда инде катнашканың бармы? Да, конечно, РОПС, Battle РОПС. А где участвовал? Где был еще? В Москве, в Челябинске был. Приехали мы кто с Москвы, кто с Королева. А кто из Сочи? Да. Ну, лично команда, вот эта Брейконьерс Крю, она не первый раз. Мы были на соревнованиях таких, как рэп на голове, вот тот же первенство и чемпионат по брейкингу в России, да, и так далее. То есть Combination тоже был в Казани, который я выиграл. То есть очень много крутых туз, которые проводятся в Казани. Мы пытаемся их посещать. В этом танце можно выразить себя. То есть, например, лично я занимался раньше гимнастикой, где были определенные устои. Пришел в брейк, потому что тут я могу как бы показать своим танцем свое настроение, передать это зрителю. Сезгә күңелсезме? Все вот так вот делают. Что это означает? Это означает, что ну там круто. Вот так вот это значит, что хотел, уже не сделаешь. У нас здесь победитель малыш Ник, но это не значит, что Lion Star уходит ни с чем. Он уходит с вторым местом, с почетным кубком. Серебро! Серебро! Спасибо, я тебя поздравляю. Первый чемпион чемпионата первенства России по брейкингу. Кыю адымнар ясап, ул һәр вакыт алга атлый. Хатирәләрне барласак, мәктәпне тәмамлаганда Диләрә мин эшмәкәр булачакмын дип үз-үзенә сүз бирә. Һәм менә 10 елдан соң бу инде чынбарлык. Минемчә, чын профессионал ул беркайчан да тукталырга тиеш түгел. Үзенең өлкәсендә дә кеше кебек тә гел үсәргә тиеш. Чөнки кеше үсүдән туктаса, мин бөтен нәрсәне беләм дисә, ул артта калырга мөмкин, чөнки конкуренция көннән-көн үсә бара. Һәм мин бик яратам төрле китаплар укырга. Мин чит-илдәге кешеләрнең хезмәтләрен укыйм һәм аларның хезмәтләреннән тәҗрибә үземә алам һәм өйрәнәм, ничек үземне тотарга тиешмен. Хәзерге вакытта Ульяновск кызы Диләрәнең үз матурлык салоны бар. Мин үземне бик зак эзләдем. Беренчедән мин экономист белемен алдым, 5 ел укыдым. Аннан соң мин Казанга күчеп киткәннән соң аспирантурага кирдем. Аспирантурада кандидатский менюларны биреп, кандидатскийны яза башладым. Һәм аннан соң мин киттем, тукталмадым. Монда укыган вакытта тагын укырга кирдем, шул экономический белем буенча, переводчик в сфере экономики дигән направление буенча укый башладым. Мин бик каты яратам кешеләр белән аралашырга. Шуннан соң шулай килеп чыкты инде, мин дус кызым белән очрашып, ниндер яңалык тормышыбызга кертәсе килә дип, менә шундый курсларга киттек, макияж остасына. Бердә укыйм, экономистка укыганымны, эшләгәнемә, чөнки ул профессия төрле яктан бик әйбәт, чөнки төрле бизнесларда ул гел кирәк. Институтта алган белемнәрдә, школда алган белемнәрдә алар бик ярдәм итә. Чөнки экономика ул төптә ята. Һәрбер бизнесның төбендә ята, ул шуннан башлана. Сез экономиканы дөрес әйтеп санамасагыз, сезнең бизнесыгыз акчалы булмый, акча китә торган булмый. Инде барысы да бар кебек. Тик юк, Диләрә тукталмый. Хәзерге вакытта дизайнер буларак та үзен камилләштерә. Үз компетенциясе буенча чит шәһәрләрдә үтә торган форумнарда катнашырга да вакыт калдыра.
Сандуғашым һәм сөйеклем. Үтә көннәр гомер үтә. Сине уйлый, сине көтә. Син янымда, яннарымда шакта гына. Күбәләкләр күңелемдә. Яратабыз бер-беребезне. Син минеке, мин синеке. Бөт димә йөрәкәем. Сулышыңны сизгән саен. Үтә көннәр гомер үтә. Сине уйлый, сине көтә. Син янымда, яннарымда шакта гына. Күбәләкләр күңелемдә. Үтә көннәр гомер үтә. Сине уйлый, сине көтә. Син янымда, яннарымда шакта гына. Күбәләкләр күңелемдә. Уйлый син хакта. Җан кисәгем, мәхәббәтем. Син бит минем бердән-берем. Сандуғашым һәм сөйеклем. Үтә көннәр гомер үтә. Сине уйлый, сине көтә. Син янымда, яннарымда шакта гына. Күбәләкләр күңелемдә. Үтә көннәр гомер үтә. Син янымда, яннарымда шакта гына. Күбәләкләр күңелемдә. Бүгенге ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән мин Ваня һәм Роза Гөлкәем Айзилә булдылар. Очрашканга кадәр сау бул. Эх, иң шәпләре